Һәм менә чыгыш алдында, менә бу алдан безнең Резеда ханым чыгыш ясаган иде конфликтология буенча. Һәм әзрәк кенә кайбер сораулар калды, шуңа бер реплика гына калдырган идем, чөнки ул минем чыгыш белән бик бәйле. Менә Назим абый, Назим абый, әйме? Әйе. Әйткән иде, мөселман булса инде берни дә конфликт булмый. Һәм монда да бер ханым әйтте. Асылында алай түгел чынлыкта. Чынлыкта кайбер чакта киресенчә, мөселман булган аркасында конфликттан чыгалар. Һәм бу тарихта бик зур вакыйгалар бар моңа, бик зур. Мәсәлән, сез беләсез мугътазилитларны. Мугътазилитлар инде алар Аллаһ Тәгалә турында үзенчә фикер йөртеп, аннан соң алар хөкүмәткә чыгып, властька чыгып, хәтта кайбер галимнәрне бик каты репрессия иттеләр. Ягъни бу нәкъ менә бу белем аркасында, аларның да белеме булган, үстерде, әйеме? Аларның да белеме булган, менә шул белем аркасында чыккан конфликт һәм ул булырга мөмкин. Инде мин алмыйм теге иглларны, ниләрне, алар инде, әйтәбез, алар белемсез. Хәтта белем аркасында да кайбер чакта конфликтлар килеп чыгарга мөмкин. Һәм менә минем докладым да әзрәк кенә моның белән чагылыр, алла бирса. Минем фәнни эшем бөтенләй Аллаһ исемнәре турында. Аллаһ исемнәре, бигрәк тә борынгы галимнәрнең китапларында. Һәм менә бүгенге чыгышым Аллаһ Тәгалә исемнәренең Исем списоклары, списоклар татарча ничек булыр әйтсәгез, анысын татарча әйтермен. Исемлек. Исемлеге, аларда исемлеге борынгы галимнәрнең китапларында ничек чагылган. Инде менә бу тема бигрәк тә актуаль, бик кирәк, чөнки ул исламның, мин төгәл әйтәм, исламның сорауларыннан беренчесе. Чөнки әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләне белмәсә, Ул аның калган исламы нәрсә эшләсә дә, анда инде ялгышлыклар китәргә мөмкин. Һәм әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен өйрәнә икән, ул бөтен каинатның ачкычлары аның кулында була. Ул булсын табигатьтә, естествознание, ул булсын җәмгыять белемендә, кая булып карасак та, әгәр дә кешедә бар Аллаһ Тәгаләнең исемнәре турында белем бар, ул аның кулында бик зур ачышлар. Бик зур хазинәләрнең ачышлары аның кулында. Һәм инде исламда, ягъни без укый торган китапларда, хәдисләрдә, аятләрдә шушы Аллаһ Тәгаләнең исемнәре белән бәйле бик күп аятлар һәм хәдисләр бар. Һәм иң аларның арасында инде беләбез, Әгъраф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әстәгыйзу билләһ, Вәлилләһил әсмаул хусна фадъуһу биһа. Аллаһ Тәгаләнең гүзәл исемнәре бар, син аны шушы исемнәр белән чакыр. Һәм шулай ук бик мәшһүр Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисе, ул шулай әйткән булган, Инна лилләһи тисгатан вә тисгина исмән мән әхсаха дәхәлә җәннә. Чынлыкта, Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар, кем аларны санап чыкса, ишетелмиме? Хәзер. Чынлыкта, Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар, кем аларны санап чутла, чутласа, санап чутласа, аңа җәннәт. Карагыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бердән бер сәбәп әйтте. Җәннәткә керәсең киләме? Шушы 99 исемне өйрәнәсең дә һәм җәннәткә керәсең. Һәм аннан соң шушы хәдиснең ахырында шул исемнәр әйтелгән. Сез аны гел нидә күрәсез? Шамаилләрдә, Шамаилләрне укыйбыз да, анда Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Мәлик, Әл-Куддус, Әс-Сәлам, Әс-Сәлам, Әл-Муъмин, Әл-Мухаймин, Әл-Газиз, Әл-Җәббар, китте, китте, китте. Гел ишетеп торабыз шуны. Монда проблема нәрсәдә? Проблема шунда ки, шушы хәдис, әйме, ул китерелә бик күп җыентыкларда, Бухарида килә, Муслимда килә, Тирмизида килә, Ибн Маҗада килә, Әл-Хакимда килә. Төрле-төрле җыентыкларда килә һәм ул анда менә бу Аллаһ Тәгаләнең исемлеге төрле. Төрле. Әгәр дә, мәсәлән, башка төрле карасак, менә бу мин сезгә гел без нидә күрә торам, шәмаилләр белә торам, күрә торам, әле генә укый башладым, ул Тирмизидан килә. Тирмизи җыентыгында ул атала хәдис Валид бин Муслим белән килә торган хәдис. Икенчесен укыйм, менә тыңлагыз. Сез аны кем кем Аллаһ исемнәрен өйрәнә, ул әзрәк кенә чамалый. Болай башлана. Аллаһ, Әл-Вахид, Әс-Самад, Әл-Әүвәл, Әл-Ахир, Әз-Захир, Әл-Батин, Әл-Халик һәм башка, башка, башка. Ахырында карагыз. Әл-Мугъти, Әл-Мухи, Әл-Мумит, Әл-Мани, Әд-Даим һәм башка шундый исемнәр. Без аны хәтта ишеткән дә юк. Шулай бит? Бу хәдис килә Ибн Маҗада әйтелә, хәдис санаган, ягъни аның чылбырында иң мөһим кеше кем булган өчен, Сангани булган өчен шулай әйтелә. Аннан соң бар шуның өченче хәдис. Ул өченче хәдис килә Мустадрак Әл-Хаким Ән-Нисабурида. Ул шулай башлана, карагыз, игътибар итегез. Аллаһ, Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Иләһ, Ар-Рабб, Әл-Мәлик, Әл-Кудус, Хаким. Өченче төрле. Бар икән, әйме? Бар икән, алар төрле. Бөтенесе хәдис, бөтенесе хәдис китапларында килә. Ләкин без чагыштырып карадык, шушы өч исемлектә, шушы өч исемлектә бары тик 54 исем генә туры килә бер-берсенә. Ягъни бөтенесендә бер төрле, монда да бар, монда да бар, монда да бар. Әле бу хәдис турында гына сөйлим, җәмәгать. Әле без хәдисләрдә генә, әле без хәдисләрдә генә. Һәм менә шушы хәдистә, җәмәгать, менә бу әйтә, әйтәләр инде, шушы беренче хәдис, Тирмизидә без гел шамаилләр күрә торган хәдис, ул иң ышанычлы дип әйтәләр. Ул әйтелә инде иң ышанычлы. Һәм менә шул хәдискә карата галимнәрнең биш позиция бар. Биш позиция. Беренче позиция буенча әйтелә, менә шушы хәдисне без кабул итәбез 100 процент. Шушы хәдистә булган беренче өлешен дә кабул итәбез, шушы исемлекне дә кабул итәбез. Һәм бу мондый позициядә торалар без белгән имам ан-Навави, ишеткәнегез бардыр, әйе, ан-Навави, 40 хәдис ан-Навави, әл-Бәйдәви, әл-Бәйхаки, әл-Куртуби. Болар бөтенесе шушы хәдисне алалар да үзләренә 100 процент язып куялар. Бу беренче беренче подход дип әйтик, беренче беренче төрле эш итү. Икенче төрле эш итү, икенче төрле эш итү, әйтәләр, менә бу хәдиснең беренче өлеше, Иннә лилләһи тисгатан вә тисгина исман ман ахсаха дахәлә җәннә, ансы ди дөрес, ә аскы өлеше, Аллаһ Тәгаләнең исемнәре ди, ул галимнәр үзләре язып куйдылар аны. Бу икенче подход. Ягъни әйтәләр инде, шушы Тирмизи хәдисендә җыелган исемнәр, алар, ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән сүзләре түгел, ул бары тик галимнәр генә өстәп куйган әйберләр, дип әйтәләр. Һәм менә бу подходтагы булган кешеләр, галимнәр дип әйтик, кешеләр түгел, галимнәр, алар үзләре дә төрле-төрле исемлекләрне төзи башладылар. Моны, моның турында яза Ибн Хаҗар әл-Аскалани исемле зур галим. Моның турында Ибн Кайм әл-Җәүзия яза. Һәм Ибн Хаҗар әл-Аскалани ул безгә шундый мисал китерә. Хәтта Җәгъфар ас-Садык, хәтта Ибн Уәйнә, шундый зур табигыйннар үзләренең исемлекләрен төзегәннәре бар. Һәм ул китерелә. Һәм ул туры килми, бер-берсенә туры килми. Ләкин барыбер 99 әле. Карагыз, саны 99 килә. Өченче подход. Өченче подход, алар, өченче подход галимнәре әйтәләр, мутахассируна, ягъни алар кыса торганнар. Аның монда иң мәшһүр галим монда була Ибн Хазм, ул әйтә, ул шулай әйткән, Туктагыз, ди, без исемнәрне болай гына әллә кайдан гына ала алмыйбыз, без аны бары тик Коръәни Кәримнән генә ала алабыз. Һәм үзенчә төзи башлады исемлекне һәм аның исемлегендә бары тик 84 исем генә калды. 99 да түгел, әйеме? 84 калды. Мутакассыйрин алар ниттеләр, кыскарттылар. Аңа аларга каршы икенче төрле подход дип әйтик, тагын русча әйтәм. подход, алар булалар мутавассиина, алар киресенчә җәелеп куя торган галимнәр. Һәм аларның арасында Ибн Араби, мәшһүр бер галим, суфи, ул үзенең җыентыгында 250 дән артык исем китерә. 99 түгел, 250 дән артык исем китерә. Һәм ул шушы исемнәр арасында хәтта үзе ясап куйган исемнәрне китерә. Ничек була ул? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә үзе турында әйтә, әйтик, Аллаһ Тәгалә бер мисал мәсәлән табабыз. Куллю шәйин халикун илля ваҗһу раббика. Бөтен нәрсә халәк булыр, илля Аллаһ Тәгаләдән башка, ваҗһу раббика. Һәм бу галим әйтә, димәк, Аллаһ Тәгалә башка җирдә дә әйтә, Ва ябка раб ва ябка ваҗһу раббика зул җәлали вәл икрам. Әйтә, димәк, Аллаһ Тәгаләнең Әл-Бакый исеме бар. Гәрчә ул башка бер җирдә дә шушы Әл-Бакый рәвешендә килмәсә дә. Димәк, нәрсә Ибн Әл-Араби эшләде? Ул 200 дән артык исемне җыеп куйды бер җиргә, бер китапка җыеп куйды. Моны кайбер галимнәр бик каты критика ясадылар. Ничек инде кеше башы белән син Аллаһ Тәгалә исемнәрен уйлап табасың дип, бик каты критика булды моңа. Ләкин ясады, китап язылган, ике томда бар, сатып алып була, укып була аны. Һәм бишенче подход дип әйтик, бишенче подход, алар мутавассытина, алар нидә, урта, уртачылыкта. Алар артык кысмыйлар да, артык нитмиләр дә. Нидә? Җәй, җәймиләр дә, 250 гә кадәр җәймиләр. Ләкин аларның барыбер алар 99 санны саклыйлар. Һәм алар шушы исемнәргә кайбер чакта кертәләр шул муштак исемнәрне, ягъни ясалган исемнәрне, һәм алар кайбер чакта анда кертәләр идафаларны, мудаф, мудаф иләйһи беләбез, мәсәлән, зул җәләли вәл икрам. Ул икрам белән җәләлнең иясе, зул җәләли вәл икрам. Димәк, җәмәгать, менә бу гомумән әйтәбез инде, әйме? Нәрсә күрдек? Борынгы галимнәрнең сигезенче гасырдан башлап унбишенче гасырга кадәр, мин шул дәверне өйрәнәм, шушы дәвердә Аллаһ Тәгаләнең исемлеге буенча, шул исемнәрнең списогына карата биш төрле подход булды. Һәм бу биш төрле подходның һәрберсенең үзенең бер методикасы бар, үзенең үзенең төрле принциплары бар. Без, без аны әйтә алабыз, фәнни бер мәктәп, фәнни бер юнәлеш, яисә русча әйткәндә, научная школа. Әйме? Алар шушы принциплар белән эшлиләр. Нәкъ шулай ук, мәсәлән, фикһ буенча үзенең мәктәпләре бар, акыйда буенча үзенең мәктәпләре бар. Шушы исемнәргә карата да үзенең ниләре бар. Аннан соң нәрсә күрәбез, шушы менә бу сигезенче гасырдан унбишенче гасырга кадәр бик бай безнең ни килеп чыкты? Методологик база. Методологик база бик каты, әйме? Без күрәбез, хәтта Ибн Хазм безнең, әйме? Шул кадәр каты торган, 84 исеме генә калды, 85 нчене кертмәгән. Курыккан. Әйме, курку бар бит, әйме, ул бит инде ответственность, бик зур җаваплылык, син үз авызың белән Аллаһ Тәгалә турында шундый исемне әйт, кайсы анда юк, мәсәлән, әйме? Ул бит аннан соң җавап бирәсе була моның өчен. Шуның өчен ул 84 не калдырды. Һәм без күрәбез, Ибн Араби, әгәр аны хәтта критика булса да аның тарафыннан, барыбер без күрәбез, бик зур безнең база барлыкка килде аның белән, әйме? Без инде карый алабыз, әйе, монда Ибн Араби бәлки ялгышты, ләкин менә шушы киң базаны без куллана алабыз. Һәм менә бу бай, безнең бай ниебез бар, мирасыбыз калды шушы галимнәребездән. Һәм нәрсәгә бу китерергә мөмкин? Менә бу ни бар, әйме, безнең? Әйтергә оныттым, бүгенге көндә менә бу яңа списокларны ясый торган, төзи торган бик күп галимнәр бар бүгенге көндә. Ягъни төзиләр. Мәсәлән, сез белә торган менә русчага да тәрҗемә ителгән Әл-Кахтани бар, китап шигырь зәңгәр төстә бар. Аннан соң шул ук Харун Яхъя үзенең ниен төзеде, әйеме? Күргәнегез бар бит, араб исеме Харун Яхъя. Ягъни ниләрдән инде Саудиядән Гусайни язган, аннан соң тагын кем язган анда? Шурбасы ул Мисыр була инде. Мөһим булган бүгенге көндә дә менә шушы ни. Аларны төзү дәвам итә. Ягъни әгәр дә сезгә кайчандыр эләгә бер список менә болай, һәм сез карыйсыз аны, монда бит башка исемнәр, мин боларны ятламаган идем, аптырасы түгел, чөнки бу списокларны язалар. Һәм, җәмәгать, менә бу соңгы сорауга җавап инде, нәрсә булырга мөмкин моның белән? Бу нәрсәгә китерергә мөмкин? Беренчедән, бу китерергә мөмкин зур фетнәгә, конфликтларга. Менә башладык үзебезнең чыгышыбызны, әйеме? Ничек элекке вакытта менә шушы мугътазилитлар, мәсәлән, үзләренең оппонентларын бик каты бәрделәр, әйеме? Бүгенге көндә дә андый хәл булырга мөмкин. Шуның өчен, әгәр дә без моны болай гына ташлыйбыз икән, фәнгә бирмибез икән, фән кулына алмыйбыз икән, фән, ничек әйтергә, фән этикага салмыйбыз икән, бу киләчәктә бер проблеманы чыгарырга мөмкин. Ә икенче яктан караганда, әгәр дә без моны менә шушы галимнәребезнең, борынгы галимнәребезнең методикаларын алып, бу базаны алып, алар безгә калдырган базаны алып һәм, менә Рашат Анович белән моның турында сөйләшкән идек әле генә, бүгенге методикаларны алсак, бүгенге методикаларны кулланып, булсын ул психология методикасы, анда статистический анализмы булсын, башка төрле методикаларны алып, әгәр дә без ничек, мәсәлән, беркем дә бит хәзер физика законнарына каршы килми бит инде, әйеме, кайчан алар раслап куйдылар. Әгәр дә без шундый методикалар бүгенге көндә куллана торган менә бу инструментарийны алып, Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен исбатлый алабыз икән, шушы списокларны исбатлый алабыз, бу инде, иншалла, менә шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисенә кем 99 исемен өйрәнсә, чутласа, санаса, сакласа, икенче хәдистә әйтелә, ятласа, аның аңа җәннәт була. Без инде менә шушы хәдискә ирешергә мөмкинбез, әгәр дә без аны шулай аны фәнни яктан гына тотынсак. Уйлап, нитеп, беркемне дә көферлектә гаепләмичә, беркая да теге таякны ныграк төртмичә, уйланып, нитеп, һәрвакытта урын калдырып әгәр дә эш итсәк, иншалла, бу зур нәтиҗәләргә киләчәктә, бәлки безгә түгел, бәлки киләсе нәселләрдә зур нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Менә шушы минем шуның белән тәмам. Сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Рәхмәт, Илназ хәзрәт. Менә бу сезнең сөйләмегез бу киң аудиториягә рассчитано дигән, менә бер сүзем урысча кысмыйча калмый. Нинди аудиториягә рассчитан соң бу дигән? Нәрсә, мин бик түбәнрәк уровеньда, минем ядрышканы бераз смещение килеп чыкты. Һәр 99 исеме бер список белән барадыр, һәр бер ике-өч список белән куда кидаться? Бу фәнни аудиториягә рассчитано иде. Без әгәр дә безнең Ядрышко күчте, капыл исәпкә. Без без бит фәнни конференция. Сез фәнни кешегә әйләндегез. Горурланырга кирәк. Әйе, бу бик яхшы булды. Димәк, сез инде хәзер беренчедән сезнең әгәр дә ниндидер икенче төрле ниләр килеп чыкса, икенче төрле списоклар, әйеме, сез инде аптырамыйсың, әйеме? Ләкин галимнәр әйттеләр, рәхмәт аларга, бик яхшы сорау булды бу. Галимнәр аны инде, мин бит иң алдан әйткән идем, Ән-Навави, Әл-Байхаки, Әл-Байдави, тагын кемнәр анда, Ибн Манда. Бик зур-зур галимнәр шушы без менә бу шамаилдә куллана торган списокны кулланалар. Кулланалар, кулландылар, аларның китапларында шулай. Аның бар турын әйтәм мин, анысын мин аңлыйм, да для какой аудитории сезнең чыгышыгыз булырга тиеш, мин шуны аңлый алмыйм, ә бу бик бик высокий чыгыш бу, мин аңа аңлыйм моның бик высокий икәнен дәрәҗәсен, ә без бу нинди аудиториясенең булырга тиеш? Мөхтәрәм апалар, сез аны әйттегез. Без мәдрәсә уровеньнан без начинающий Мөхтәрәм апалар, менә бу сезгә җавап бирде инде. Воскресная школа Фәнни конференция. Монда язылган шулай. Фәнни дип атала. Дүртенче халыкара фәнни-гамәли конференция. Җәмәгать, оныттык, без конференциядә утырабыз. Монда Кәгазьдә түгел. Әйе. Гафу итегез, бер реплика калдырам. Апа, бу, карагыз, бу бик яхшы булды сезнең соравыгыз. Мин сезгә хәзер, ни, кире кайтып, әйме, иң кире чыгышның алдына кайтып әйтәм. Менә шушы беренче списокны, әйме, Әт-Тирмизидә килә торган списокны, Аны бик күп галимнәр кулландылар. Ләкин бүгенге көндә, әгәр дә әйтәм бит, сез ачып карагыз, мәсәлән, Һарун Яхъяны ачып карагыз, Кахтанины ачып карагыз, Усайминны ачып карагыз, әйме? Анда гел башка төрле исемнәр килә. Шаккатасы юк икән моңа. Димәк, бу, бу кешеләр, менә бу Кахтани, кем, Һарун Яхъя, Усаймин, алар икенче мәктәпнең вәкилләре. Ә без, ни, нидә? Инде шамаилләрдә беренче вакыйларның ниен күрергә күнеккәнбез. Фәнис менә сез үзегез ничек уйлыйсыз? Төрле галимнәр шулай бит, кемдер исемне киңәйтә, кемдер нинди максатта, ул нәрсә бирә? Менә мин хәзер, мәсәлән, яңа исем бирергә телим Аллаһка, беркайда булмаган. Ул миңа нәрсә бирә? Менә нинди максатта мин эш алып барырга тиеш? Нинди максат куярга тиеш? Нәрсә уйлыйм мин? Менә сез. Сез Галимгә сорау бирәсез, Галим нәрсә уйлап моны эшләде? Әй, әй. Бу, мин моны әзрәк кенә тартканым инде. Мәсәлән, кем Ибн Хазм, мәсәлән, әйтик, 84 исемне калдырды. Ул куркудан шулай, әйме? Ул курыкты күбрәк әйтергә, курку. Ул уйлады, әгәр дә мин Нинди күбрәк әйтүдән ничек куркасың инде? Нәрсә куркыныч аңа Аңа дәлил кирәк бит. Аңа бит дәлил кирәк. Ә ялгышсаң? Ә ялгышсаң? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә юк андый исеме, ә без әйтәбез, бар бит. 99 бар бит, ничек булмасын. Бу 84 грамм алдыра теге. 99 бит әле ничә. Запас, запас зур бит. Юк, монда бит килеп чыга, Аллаһка икенче сыйфат бирәсең. Смысл шул. То есть бу Икенче сыйфат. Юк, теге 99-ны ул гел исәпкә алмыйча үзе 84 төземи. Юк, юк, юк. Төземәгәч, монда. Ул ул бөтенесен Ибн Хазм бөтенесен Кораннан һәм Сөннәттән алган бөтен исемнәрне. Ул аларның да шушы 84 исемгә һәрберсенә бүгенге тел белән әйткәндә железобетон дәлиле бар аның. Железобетон. Ул аның өчен үзе үзе үзенә әйткән, кыямәт көнендә мин моның өчен җавап бирәчәкмен. Ә теге галимнәр кем күп әйткән, әйме, Ул алар аны нигез нигезләп бетерә алмый килеп чыга инде. Ул аны нигезләп бетерә алмый калганнары. Алар җавап бирергә тырышам. Шул Ибн Араби, әйме, ул да зур галим. Аның максаты ничек булган? Ул китапның иң башында әйтә, ничек инде Аллаһ Тәгаләнең бары тик шул гына исем була. Аның да ни, бу буш, буш сүз түгел, ул аның нигезләнеп әйтә. Аллаһ Тәгаләнең исемнәре күбрәк, хәтта 1000, хәтта 5000, хәтта анда сансыз дигән хәниләр дә бар, риваятлар бар. Шуның өчен ди, мин бөтенесен нәрсәләрне бар, әйме, нәрсә исем критериена керергә мөмкин, бөтенесен чыгарам ди. И ул безгә, әйтәм бит, фәнни мирас буларак бик зур, бик зур бик калдырды. Без аны куллана алабыз. Без бит аны да гаепләмибез. Ләкин монда һәрвакытта без уйлыйбыз. Ибн Араби боларны тегене, гафу итегез, кайберләрен суырып алды инде. Шуның өчен без моны под критерий. Ә Ибн Хазм, беренче галим, әйме? Ул инде аларны бөтенесен бик каты критерийларга салды. Шуның өчен без аны инде рәхәтләнеп ала алабыз 84-не. И тагын бер как раз бу сорауның дәвамы була инде. Сез әйттегез, төрле вируслардан 99 дан 54 туры килә дидегез. Барысында да бар 54. Хәдисләр. Ай, бу моны кайдан алдыгыз сез? Бу хәдисләрне чагыштырдым. Менә бу өч хәдисне чагыштырдым. 54 исем. Саклана, 100% не, туры килә тора. Бер-берсенә туры килә. Бу хәдистә дә, бу хәдистә дә, бу хәдистә дә. Ягъни өчесендә дә 54 калганнары Бу сезнең эзләнүләр. Шулай. Шутлап. Менә беләсезме, апаларым, сезгә нинди җавап? Менә мондый конференцияләрдә ни өчен кирәк фәнни конференцияләр? Ну, чтобы глубже понять, действительно, что есть что. Шуннан соң без үзебез аңлагач инде, галимнәр, сезнең дәресләргә килеп аңлатабыз моны, икенче сүзләр белән. Менә шуңа кирәк шундый фәнни конференцияләр, фәнни эзләнешләр. Фәнни эзләнешләр. Хәзер инде менә сез бу конференция шулай да барып аңладыгыз бит инде. Уже башка фикерләр белән китәсез. 99 әйе, 99 кала. Но ә монда кешенең ничек әйтергә инде? Ә кешеләр ялгышырга да мөмкин бит инде, шулай бит. Шуңа күрә галимнәр эзлиләр. Ялгыш булмаган, бөтен галимнәрдә бердәмлек белән килгән исемнәрен Аллаһ Тәгаләнең. Аңладыгызмы? Менә шуңа күрә шундый фәнни эзләнүләр алып барабыз һәм фәнни конференция. Әйе. Менә шагыйрьләр сөйләгән инде, мин кардәш, нинди аудиториягә бу дип сөйләде, мин менә моны тыңлаганыма сөенеп утырдым. Мин әле кайтып китмәкче булган идем. Сөйләштек тә килеп утырыйк әле дип әйттек, бик әйбәт булды. Ни өчен? Чөнки 99 исемне, әлхәмдүлилләһ, беләбез. Җотлаучыларыбыз да бар, укучыларыбыз да бар. Менә мин монда мөгаллимә, шушы мәктәптә әбиләргә белем бирәм дип әйтә инде, безнең әбиләр, мөгаллимәләр. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен үткән вакытта. Кайберәүләр килә дә, минем китапта андый түгел, ди. Икенче исемнәр ди. Ә мин аны аңлатып бирә алмыйм бит. Менә мин аны хәзер аңлатып бирә алам. Нигә шулай икәнен. Менә фикһта мәзһәбләр булган кебек, менә Аллаһның исемнәрендә дә менә төрле галимнәрнең фикерләре төрле. Иң кабул иткәне менә без куллана торган 99 исем дип, менә хәзер минем Белемем бар. Димәк, уже бу аудитория өчен бик әйбәт булды бу. Минем үзем өчен бик әйбәт әйбер алдым менә бер. Кайтып Аллаһ Тәгалә бик уртаны җибәрмәде. Монысы тагын бер нәрсә. Ягъни 99 исемне мисал өчен мин әлхәмдүлилләһ үзем кулланам дип әйтә инде. Догалар алдыннан санап чыгып дога кылынам да, үз исемнәрен дә сорыйм Раббым Аллаһ дип әйтеп дога кылган вакытта, Коръән укыганнан соң, намаздан соң. Әмма дә ләкин бу 99 исемнең бөтенесен дә мин мәгънәләрен белмәем. Менә үзем аңлаган, гарәп теленнән белгән сүзләрдән тәрҗемә итә торганнарын, мәгънәләрен аңлап укыйм. Кайберләренең мәгънәләрен бик аңлап укымаганнар да бар. Менә бу ничек була? Шуны сорау бирәм. Рәхмәт соравыгызга, бик яхшы сорау, бик матур сорау. Менә шушы хәдистәге гарәпчә сүзе ахса дигәне, иннә лилләһи тисгатә вә тисгина исмән, мән ахсаха дәхәләл җәннә. Менә бу ахса сүзне төрлечә тәрҗемә итәләр галимнәр. Кайберләре әйтәләр, бары тик ятлап чыгу җитә. Ахса ятлау мәгънәсендә. Кайберләре әйтәләр, мәгънәләренә төшенергә кирәк. Кайберләре әйтәләр, тормышка ашырырга кирәк. Ягъни, кайберләре әйтәләр, тормышка ашырырга һәм дога кылырга кирәк алар белән. Чөнки аятьтә бит ничек әйтелгән? Аятьтә әйтелгән, Аллаһ исемнәре бар, шуның белән дога кылыгыз дип. Шуның өчен бөтен Шуның өчен бөтен дүртесе дә дөрес. Аны сез менә сез аңлап уку да дөрес, ятлап кую да дөрес, болай гына уку да дөрес. Әгәр дә сез аны 99-ында мәгънәсен мин белмим дөресен әйткән вакытта, санап чыккан вакытта, укыган вакытта. Менә шуңа Шул өйрәнәсез. А, тагын бер мәгънә бар, гафу итегез, ни, оныткан идем. Тагын бер мәгънә бар, акса, ни, чәчәкне җыялар бит басу нидә, урманда. Букет яме. Ахсо ул шуны шулай җыеп куя. Берешәр, берешәр җыеп алу. Сез аны нәкъ менә сез мәсәлән, 60-ны беләсез, 61-нчене аласыз да өйрәнеп шунда куясыз букетка. Тагын бер мәгънәсе бар шуның. Азат хәзрәт безгә бирде бу исемнәрне, мәгънәләрен дә бирде. Ләкин хәтер дигән әйбер бар бит әле, бөтенесе дә истә калмый. Компьютер әйтте, компьютер әйтте. Әйе. Рәхмәт, рәхмәт, Алла разый булсын.